Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 30 октябрь пәнҗешәмбе атна кичен. Анкарада 14 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия-Сүрия транзит коридорының киләсе ел тулысынча кулланышка керүеннән соң йөк машиналары Сүрия аша Иордания һәм башка гарәп илләренә коры җир юлы белән бара алачак. Бу хакта Төркия сәүдә министры Өмәр Болат Анадолу агентлыгына сөйләде. Өмәр Болат июнь аенда имзаланган килешү нигезендә Төркия йөк машиналарының Сүрия аша Иордания һәм Фарсы култыгы илләренә бара алуын, ләкин Сүриядәге тамгахана кагыйдәләре, юл төзекләндерү һәм виза таләпләре кебек мәсьәләләрнең һаман да эшләнеп бетмәвен әйтте. Ул Төркия һәм Сүрия транспорт министрлары арасында бу юл нисбәтеннән имзаланган килешүнең Иорданиядә зур кызыксыну уятуын билгеләп узды. Бу юл Төркиядән Иордания һәм Сүрия аша Европага сузыла һәм ул сәүдә һәм транспорт өчен бик мөһим, диде министр. Без бу юлларны һәм тимер юлларын яңартып эшкә чыгуга ук сәүдә һәм төбәк халкының муллыгы тиз артачак, дип өстәде ул. Германия канцлеры Фридрих Мерц Төркия белән Германия арасындагы якын партнерлыкны тагын да киңәйтергә теләвен белдерде. Германия канцлеры Анкарада үткәрәчәк сөйләшүләрдән алда X платформасында белдерү ясады. Ике ил арасындагы күп яклы мөнәсәбәтләргә ишарәләгән Мерц булай диде: Төркия белән безне аермалы һәм күп яклы мөнәсәбәтләр берләштерә, тышкы һәм иминлек сәясәтләре мәсьәләләре кадәр миграция, энергетика һәм сәүдә өлкәләре дә. Канцлер Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган белән күрешеп сөйләшәчәген дә әйтеп, якын партнерлыгыбызны тагын да киңәйтергә телим, Анкарага моның өчен килдем, диде. АКШ илбашы Дональд Трамп Си Цзиньпин белән Көньяк Кореяның Пусан шәһәрендә күрешеп, сәүдәдәге киеренкелекләрне киметү һәм мөнәсәбәтләрне үстерү турында сөйләште. Пәнҗешәмбе көнне узган очрашуда Трамп сөйләшүләр башланганчы журналистларга белдерү ясады һәм тарафлар арасында озакламый сәүдә килешүенә кул куя алачакларын әйтте. Си исә Кытайның үсешенең Американың муллыгы белән ахәңле булуын ассызыклап, партнерлык һәм дуслыкка чакырды. Сәүдә сөйләшүләрендәге алга китүне мактаган Кытай илбашы мөнәсәбәтләр өчен ныклы нигез барлыкка китерергә әзер булуларын ачыклады. Ул Газзада утны туктату белән беррәттән глобаль тынычлык мәсьәләләрендә Трамп куйган тырышлыкларны тәкъдир итте. Ике лидер да ике яклы һәм глобаль файда өчен хезмәттәшлек башкарырга сүз бирде. Бүгенге дөньяда күп проблема бар. Кытай һәм АКШ зур илләр буларак җаваплылыкларын җиренә җиткерә ала. Ике ил һәм бар дөнья өчен зур һәм конкрет эшләр башкара ала, диде Си Цзиньпин. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Дональд Трамп Көньяк Корея белән АКШ арасында киң күләмле икътисади һәм саклану килешүе төзелүе турында игълан итте. Көньяк Корея АКШка тарифларны киметү өчен $350 миллиард түләргә ризалашты, дип белдерде ул пәнҗешәмбе көнне үзенең Truth Social платформасында. Моннан тыш ул Көньяк Кореяның АКШтан зур күләмдә нефть һәм газ сатып алырга һәм Көньяк Корея ширкәтләре һәм эшкуарлары тарафыннан АКШка ясалачак инвестицияләрнең $600 миллиард артып китәчәген әйтте. Безнең хәрби берләшмәбез моңарчы булмаганча нык һәм шуңа нигезләнеп мин аларга атом көче белән эшләүче су асты көймәсе төзү рөхсәтен бирдем, чөнки аларның хәзерге дизель көймәләре иске һәм әз хәрәкәтчән, дип өстәде ул. Трамп чәршәмбе көнне Көньяк Кореяда илбашы Ли Жемьон белән очрашу вакытында Көньяк Корея белән сәүдә килешүенең тәмамланган диярлек булуын, ләкин соңгы килешүгә ирешелүен әйтмәде. Ирландия премьер-министры Михол Мартин Израиль Газзага оештырган һәм утны туктату килешүен бозган соңгы һөҗүмнәрне кырыс тел белән тәнкыйтьләде. Газзада барлыгы 100 кеше үлгән һөҗүмнәрне тәнкыйтьлим, алардан 46-сы балалар. Барлык якларны ут туктату килешүен үтәргә һәм аны тормышка ашырырга чакырам. Газза халкына гуманитар ярдәмне арттырырга кирәк, дип язды Михол Мартин чәршәмбе кичен X платформасында. Шактый гаепсез кеше үлеменең бик куркыныч булуын
ассызыклаган премьер халыкара хукукны хөрмәт итү зарурлыгын кабатлады. Барлык яклар үз өстенә алган йөкләмәләренә тугры калырга һәм планның калган өлешләрен чынга ашыру өчен тырышлык куярга тиеш. Булай да бик күп кеше кайгы-хәсрәт күрде һәм һәлак булды дип өстәде Мартин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Аваз радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Бүген Кызылай атналыгын котлыйбыз. Ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләргә, сугышта зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен төзелгән Кызылай оешмасы 1868 елдан бирле эшчәнлеген алып бара. Төркиядә һәм чит илләрдә барлыкка килгән афәтләрдән соң шул төбәккә ашыгыч рәвештә ирешеп, барлык мәсьәләләрне тиз вакытта хәл итәргә әзер булган Кызылай оешмасы бүгенге көндә дә бик күп уңышлы эшләр башкарды. Бары тик афәт вазгыятьләренә түгел, шул вакытта кан ихтыяҗы булган авыруларга иң зур ярдәмен дә күрсәтергә тырыша. Кайгы-хәсрәтле булган һәркемнең ярдәм оешмасы булган Кызылай җәмгыятен шушы шатлыклы көндә котлыйбыз һәм уңышлар теләп калабыз. Эфирдә Төркия авазы. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшу тезмәбезнең бүгенге чаралышында Русияга санкциялар коткыланган чакта Төркиянең тигезлек эзләү темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр бүлегече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Русияның 2022 елның февраль айында Украинаны басып алу омтылышыннан соң кертелгән санкциялар көтелгән йогынты ясадымы, юкмы икәнлеге бәхәсләшергә дәвам ителә. Моның мөһим сәбәбе шекләүләрнең Берләшкән Милләтләр Оешмасы урынына өстенлекле буларак Г7 илләре һәм Авропа Берлегенең әйдәп баручанлыгында бер яклы коалиция тарафыннан кертелүе. Русиягә каршы хәзерге санкциялар БМО Иминлек шурасы карары белән түгел, АКШ, Англия, Канада, Япония, Франция, Германия һәм Италия кебек Г7 илләре белән Авропа Берлеге әйдәп барган теләүчеләр коалициясе тарафыннан үтәлә. Бу коалицияга Көньяк Корея, Австралия, Яңа Зеландия, Сингапур кебек барлыгы 30дан күбрәк илдә кушылды һәм барысы да бергә дөнья икътисадының яртысыннан күбрәген вәкиллек итә. Фәкать Кытай, Һиндстан, Иран, Сауд Гарәбстаны, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Израиль кебек мөхимилләр Көнбатышның бер яклы санкцияларын хупламауларын ачыктан-ачык белдерде. НАТО берлектәше булуына карамастан, Төркия белән Авропа Берлеге намзәт иле Сербиядә бары тик БМО шекләүләрен таныйбыз диеп, бу халыкара кампанияга кушылмауларын игълан итте. Русиягә каршы көтелгән икътисади һәм финанс шекләүләренең көтелгән тыйып торучы йогынтыны тудырмауның артында Мәскәү камилләштергән санкцияларны урап үтү ысуллары ята. Буларның башында бирәттә энергия сәүдәсендә кулланылган күләгә флоты тора. Энергетика тармагыннан тыш Русия глобаль сәүдә челтәрләрендәге бушлыкларны кулланып, шекләүләрне уза алачак альтернатив юнәлешләр төзеде. Авропа Берлеге һәм Америка Кушма Штатлары тыйган югары технология эшләмәләре,
электроника компонентлары һәм икеләтә кулланылучы һәм граждан һәм хәрби максатлы мөһим материаллар телле юллар белән Русиягә җиткерелергә дәвам итә. Санкцияләрнең теләнгән нәтиҗәне бирә алмауда өченче илләрнең өлеше аңлашылганнан соң АКШ һәм Европа яңа алымнар белән шушы тирәләп башкарылган ярдәмне тәмик итеп алырга булды. 2025 ел башында вазифасына башлаган Дональд Трамп җитәкчелеге 2025 елның октябрь аенда Русия алдында ташламаларга бармаячагын күрсәтү өчен Роснефть һәм Лукойл кебек зур энергия ширкәтләренә каршы чикләүләр кертүен игълан итте. Авропа Берлегенең 2023 елның май аенда кабул ителгән 11-нче санкция пакеты бирәктә чикләүләрне урап узарга ярдәм итүче актерлар концепциясын китерде. Бу пакет белән санкцияларны урап үтә алачагы фаразланган кайбер сизгер эшләмәләрнең Төркия, Урта Азия илләре, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кебек урыннарга экспортына катгый контроль кертелде. АКШ һәм Авропа Берлеге моннан ары санкция кертмәгән илләр аша Русиянең сугыш икътисадын алып баруын кыенлаштыру өчен тагын да координацияле һәм тәвәккәл сәясәткә юнәлде. Көнбатыш блокының шушы яңа стратегиясе әлбәттә санкциягә кушылмаган илләр белән мөнәсәбәтләрендә кайбер киеренкелекләр тудыра. Мәсәлән, Төркия белән АКШ Авропа Берлеге арасында бу мәсьәләдә тыгыз дипломатик хәрәкәт алып барыла. Анкара бер яктан финанс системасында АКШ санкцияларын бозып, җитди җәзаларга дучар булудан тартынганы өчен үз банкларын игътибарлы булырга мәҗбүр итә. Икенче яктан Русия белән сәүдә элемтәләрен тулысынча өзү киңәшләрендә каршы тора. Хәзерге вазгыять Русиягә каршы санкциялар белән өченче илләрнең тотышы арасындагы тигезләмә, дипломатик баланс, икътисади чынбарлык һәм милли мәнфәгатьләрнең ничек сизгер рәвештә бер-берсе белән бәйле булуын күрсәтә. Төркия кебек региональ көч булган илләр өчен бу тигезләмәнең авырлыклары һәм форсатлары бергә бәйләнергә тиеш. Анкараның бүгенгә кадәрге сәясәте тышкы сәясәт бәйсезлеген саклап калу һәм милли мәнфәгатьләргә өстенлек бирү юнәлешендә булды. Русия-Украина кризисында Төркия тулысынча көнбатыш сызыгында да тормады, Мәскәү лагерында да урын алмады. Үзенә бертөрле тотышын, үз оригиналь позициясын күрсәтте. Бу позициясе аркасында Төркияне һәм тәнкыйтьләделәр һәм дә мактадылар. Тәнкыйтьләүчеләр Төркияне НАТО белектәшләре белән терәктәшлек күрсәтмәүдә гаепләгән булса, бәя бирүчеләр Анкараның күп кытыплы яңа дөнья тәртибендә уйнаган баланслаштыручы, тигезләүче ролена басмасады. Төркия үз тәҗрибәсе нисбәтеннән каралган чакта ике кытып арасында күпер урнаштырылган. Һәр ике тараф белән дә сөйләшә алган аз санлы актердан берсе буларак үзен күрсәтте. Истанбулда Русия һәм Украина дипломатларын бер үк өстәл артында очраштыра алуы яки Кара диңгездән ашлык җибәрелүен мөмкин кылуы Төркиянең йомшак дипломатия сәләтенең үрнәкләре. Төркия бер яктан Русиягә санкция кертмәшә үз икътисадын һәм стратегик мәнфәгатьләрен саклаган булса, икенче яктан Украинаның җир бөтенлеген яклады һәм борынгы төрек ватаны булган Крымның аннексиясын танымады. Бу баланс халыкара җәмәгатьчелектә Төркиягә һәм тәнкыйтьләү һәм дә ихтирам китерә торган нечкә бер сызык. Милли мәнфәгатьләргә өстенлек бирүче дипломатия нигездә көндәлек басымнарга бирешмәшә, узак вакытлы дәүләт мәнфәгатьләрен саклау димәк ул. Төркия шушы авыр имтиханнан хәзергә кадәр үзенә хас уникаль баланс сәясәте белән узарга тырышты. Киләчәктә дә охшаш кризислар һәм глобаль чикләү режимнары көн тәртибенә килергә мөмкин. Шуңа күрә Анкараның
көп яклы һәм салкын канлы дипломатия юнәлешен алып бару бик мөһим. Украина сугышы нисбәтеннән алынган сабакта шушы инде. Дөнья ни бер кутыплы, ни дә ике кутыплы. Орадагы соры мәйданнарда хәрәкәт итә алучылар киләчәкнең кватербеклары, уен құрушылары булачак. Төркиядә шушы чынбарлыкны игътибарсыз калдырмыйча, рациональ, принципиаль һәм күп кырлы дипломатия стратегияләре белән үз юлын дәвам итәргә тиеш. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипекнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имен булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм таңшар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшу тезмәбезнең бүгенге 44нче бүлегендә Мөхәммәд Гаяз Исхакый турында сөйләшүбезне дәвам итәбез. Өткән язмада әйтеп үтелгәнчә, Исхакый 1927 елда Төркиядән күптәнге танышы Пилсудскийның чакыру белән Польшага күчеп китә. Польша әле күптән түгел генә үзенең бәйсезлеген яулап алган дәүләт була. Исхакый Варшавага күчеп килү белән актив рәвештә җәмәгать эшчәнлегенә керешә. Бу эшчәнлек өчен аңа монда иркен мөмкинчелекләр була, чөнки Польшада аңа фикердәш булырлык бер оешма эшләп килә. 20нче гасырның беренче яртысы сәяси тарихында эз калдырган бу оешма Прометей оешмасы. Прометеизм 20нче гасырның беренче яртысында Польшада формалашкан сәяси һәм геополитик концепция. Ул Рәсәй империясы һәм соңрак Советлар Берлеге хакимлеге астында булган урыс булмаган халыкларны азат итүгә, аларның милли дәүләтчелеген торгызуга һәм бу күп милләтле империяларны таркатуга юнәлтелгән була. Хәрәкәтнең төп идеологы һәм илһамчысы Польша лидеры Юсеф Пилсудский дип әйтергә мөмкин. Ул әле 1904 елда ук, димәк, Исхакый белән танышканга кадәр Япония хөкүмәтенә юллаган меморандумында Рәсәйгә каршы көрәштә төрле милләтләрнең потенциалын куллану кирәклеген ассыклый. Пилсудский фикеренчә, Польша үзенең ирек яратучы рухы һәм империяларга каршы тарихы белән бу көрәштә әйдәп баручы көч булырга тиеш була. Прометеизмның төп максаты Рәсәй дәүләтенең эчке тотрыклылыгын какшатып, аның составындагы халыкларны мустақил юлга чыгаруга ярдәм итү. Бу сәясәт Польша өчен стратегик әһәмияткә ия, чөнки ул көнчыгыштан килгән хәрби һәм сәяси куркынычны киметә. Шул ук вакытта үзәк һәм көнчыгыш Европада Польша йогынтысын арттырырга мөмкинчелек бирә. Хәрәкәт аеруча ике сугыш арасындагы чорда 1920-39 елларда актив эшчәнлек алып бара. Нәкъ шул вакытта Польша дәүләте бу проектка финанс, оештыру һәм хәтта күзләү ярдәмендә күрсәтә. Варшавадагы Көнчыгыш институты һәм Вильнюдагы Көнчыгыш Европаны өйрәнү институты прометеизм идеяларын фәнни нигездә эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Гаяз Исхакый Польшага күчеп килер алдыннан гына 1926 елда Парижда Прометей исемле журнал тирәсендә активлар берләшеп
Прометей лигасын, яғни Ресей тарафынан изилген халыклар лигасы төзелә. Лигага төрле милләт вәкилләре керә. Украиннар, грузиннар, азербайҗаннар, төркистанлылар, Кавказ халыклары, Крым һәм Идел буе татарлары, казаклар, карелләр һәм ингерманлар. Оешманың филиаллары Берлинда, Хельсинкида, Тохранда һәм Харбинда ачыла. Хәрәкәтнең фикер үзәге һәм мәгълүмати органы исә Прометей журналы була. Прометеизм атамасы борынгы грек мифологиясындагы Прометей образыннан алынган. Прометей Зевстан ут урлап кешеләргә биргән титан, ягъни белем, цивилизация һәм ирек символы. Пилсудский һәм аның тарафдарлары Польша дәүләтен коллектив Прометей итеп күргәннәр. Польша, янәсе, башка милләт халыкларына милли аң һәм ирек утын бирә. Аларны империяның караңгылыгыннан чыгарырга тырыша. Шулай итеп, Советлар Берлеге бу мифик системада Зевс ролен уйный. Көчле, ләкин золымчы хакимият буларак күрсәтелә. Прометеизм идеологлары үз миссияларын азатлык утын тарату, ягъни милли аң уяту һәм дәүләтчелеккә юл ачу буларак аңлатканнар. Бу символика публицистикада, сәяси чыгышларда һәм күзләү документларында киң кулланылган. Хәрәкәт үзенең иң югары ноктасына 1930 елларда җитә, ләкин 1939 елда Польшага нацистлар һәм советлар гаскәре бәреп кергәч, прометеизм структуралары, курылышлары таркала. Аның кайбер әгъзалары Франциягә, соңрак АКШка һәм Төркиягә эмиграциягә китә. Икенче Бөтен дөнья сугышы вакытында һәм хәтта 1950 елларда да бу идеяны тергезү омтылышлары ясала әле. Әмма хәрәкәт элекке дәрәҗәсенә ирешә алмый. Прометеизм хәрәкәте нигездә антиимпериалистик һәм антирусиячыл юнәлештә эшчәнлек алып бара. Аның төп идеялары ирек, үз билгеләнү, мәдәни яңарыш һәм милли субъектлык. Бу төшенчәләр соңрак 20нче гасыр уртасындагы милли азатлык хәрәкәтләренә дә йогынты ясый. Аяз Исхакый да Варшавага күчеп килгәч, Прометей оешмасында татар халкының вәкиле буларак актив рәвештә үз милләте өчен көч куя башлый. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшы дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Бер телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц ишлыгыннан Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршины белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.